Hayırlı gün dostlar. Менә без Юлдыз авылына килдек. Гуманитарный помощь китердек инде. Курган өлкәсе татар мәдәният үзәгеннән, Курган шәһәренең халыгыннан. Менә шундай хәл Юлдыз авылында. Менә без мәчет янындагы урамда менә янган өйләр. Шуннан соң без китәбез инде Юлдыз урамнарыннан. Ахый сезгә видеоларны төшереп җибәрербез. Менә шундай хәл, бик күп өйләр янган. Менә орда эт утыра. Көтеп утыра, өй янында утырадыр инде менә. Склады, наверное, шунда булган. Все еще дымит. А зерно же оно не шает. Это вот тот край остался, получается. Вот за школой сгорело. Ну, шулай где-то 92 дома, наверное, колган. Вот Там хареп домов там. Ну, может, поменьше. Остановился. Что? Страшно событие. Прямо еще аж по проулку проехал. Ну, давай там проедем. Как вот людям тяжело. Газ ведь у них был еще, Лена, представляешь? Вот ее газлар кірген. Конечно, тяжело. В одночасье. Анда юл жоқ, Лена. Мында провод. Менә Юлдызның клубына бөтен Курган өлкәсеннән гуманитарный помощь китерәләр. Менә шунда машиналар күп, туктайлар, бушаталар. Монда кием алалар. Школда инде халыкны ашаталар, ашарга пешерәләр. Столовыйында. Вот на трассе возгорание опять. Оно же пойдет куда-то опять. Менә бер автобус постельный булган килде, бушаталар инде. Менә школда пункт приема әйберләр инде. Продукты да, спальный принадлежностьлар школда. Халыкны шунда менә урнаштыралар. Йокларга, ашатырга школда. Әле хаман менә көтәй. Бик матур авыл иде, бик матур.